Тукай даирәсендәге хатын-кызлар. Берничә көн күкрәп утыра да, сулып төшә карга таҗлары. Кыска гомерле шул умырзая, ярдәм итеп булмый, юк җае. Шушы умырзая язмышына тиңлимниктер шагыйрь гомерен. Күрекмичә язган туры Тукай, күрде микән хөрмәт, кадерне. Хатын-кызлар белән аралашырга Тукай яратмый иде. Дигән сүзләрне миңа бик еш укырга туры килде. Юк, ханымнар белән теләп аралашкан, кызлардан дөрес ялган. Әхлаклы шагыйрь өчен бу бик табигый. Рәхмәт аңа, шуны аңлаган. Ятимнең еш төшләренә кергән, уелып калган мәңге хәтеренә күкрәк сөтен имезеп үстергән үз анасы Чибәр Мәмдүдә. Тукайыбыз олылап искә алган туган җанлы Газизә апасын. Аннан аерылса да тоеп яшәгән ул, ана назын, күңел җылысын. Какканны, сукканны күргән ятим, шәфкатьле җаннарны үз иткән. Шым күңелдән хәлләренә кереп, кайгы, шатлыкларын бүлешкән. Нәни Габдулланы белем дөньясына алып кергән Махруй абыстай. Остаз бикәсе сагынып, күчтәнәчләрен алып, бик еш кайткан шагыйрь табып җай. Идел кызы Сәхип Җамалны тиңли ул кояш белән. Горурланам ди ул татар кызы Гыйззәтуллина белән. Беренче һәм соңгы мәхәббәте Зәйтүнәне üzülеп яраткан. Яратуын телдән әйтмәсә дә, сөю тулы шигырьләр язган. Шагыйрь даирәсеннән üzülмәгән укымышлы чибәр туташлар. Ул алардан бетмәс илһам алган, көчдәп биргән иҗатташ дуслар. Елда туган көн уңаеннан үткәрелә төрле чаралар. Бу чарадан бер кем читтә калмый, бигрәк тә яшьләр, балалар. Шул рәвешчә шагыйрьне данласак, кайнап торса татар дөньясы, телебезне югалтмасак, тату булсак, һич югалмас Тукай мирасы. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.